Чираттагы кытлау хатыбыз гади түгел. Иске Мастяк авылында гомер кичерүче якташыбыз Зайнетдинов Фәрит Зиннәт улын, яраткан тормыш иптәше Римма Рәшитовна, балалары Ильяс, Энҗе һәм Алмаз ихластан илебезнең шигин сакчылар көне белән кытлыйлар. Безнең якыныбыз 1983 елның 28 июнендә дөньяга килә. Авыл мәктәбен тәмамлый. 2001 елда армия сафларына алына. 1 елда илнең шигин саклаучылар гаскәрләрендә Забайкальеда хезмәт итә. 2 ел Аланияда була. Ул безнең бик җитди, җаваплы, ягымлы, яратучы әти һәм тәртипле ирдә. Бүген кадерле кешебезне бәйрәме белән, пограничниклар көне белән ихластан кытлыйбыз. Бел кадерлебез, без сине нык яратабыз, хөрмәт итәбез һәм озын-озак еллар янәшәбездә безне яратып, яратылып яшәргә телибез. Барысы өчен дә бәйрәмең көнендә рәхмәт укыйбыз. Синең йөзеңдә, кадерлем, бар районыбызда булган ил шигин саклаучылар гаскәрендә хезмәт иткән якташларыбызны да кытлап китәбез. Шын, көчле һәм батыр ир-атларга кытлаулар һәм ихлас теләкләр ирештерәбез. Сезгә сәламәтлек, иминлек, тынычлык һәм игелек, күтәренке кәеф һәм өй җылысы телибез. Яратыгыз һәм яратылыгыз. Барлык туганнарыгыз һәм якыннарыгыз сезгә һәр чак янәшәгездә булсын һәм үз мәхәббәтегезне бүләк итсен. Уңышлы эш көннәре һәм күңелле бәйрәмнәр, яллар, яхшы һава торышы һәм ышанычлы дуслар сезгә. Уяу булыгыз һәм рухлы һәм дә тәнле булыгыз. Шик сакчылар көне белән кытлыйбыз. Мин әнидән сорадым. Бүген нинди бәйрәм соң? Ник әтине кытлыйсың? Ник бабайны кытлыйсың? Әни әйтә: "Балам, бүген ил саклаучылар көне. Яшь чагында солдат булып саклады алар илне. Мин беләм, илебез шигин кыю абыйлар саклый. Алар татлы йокыбызны һәм тынычлыкны яклый. Ил сакчысы, торасың син гырур басып ил сагында. Үтә алмас синең аша безнең якка бер дошман да. Тыныч йоклый илем халкы, батыр солдат син барында. Балаларның шат авазы тынып тормый бер кайчан да. Утка кирдең, суга кирдең, илең өчен, ватан өчен. Курыкмадың үлемнән дә, гомерең бирдең халкың өчен. Рәхмәтебез шиксез сиңа, хезмәт иткән ил солдаты. Хөрмәтебез арта һаман, гомер үтеп, еллар арты." Хөрмәтле Фәрит Зиннәтович, һәм сезнең йөзегездә районыбызның бар ил шигин саклаучылар көне белән кытлыйбыз. Бәйрәмегез кытлы булсын. Музыкаль бүләкне кабул итегез. Ходай белә, кемгә күпне бирәсен, гомерләрнең хәерлесен килә сезгә телисен. Бәхет телим, шатлык телим, таллык телим мин сезгә. Үкенмичә үткәннәргә, язсын озак яшәргә. Бәхет телим, шатлык телим, сау сәламәт булыгыз. Тигезлектән, тынычлыкта үтсен гомер юлыгыз. Бәхет телим, шатлык телим, сау сәламәт булыгыз. Тигезлектән, тынычлыкта үтсен гомер юлыгыз. Дуслар терәк, Ходай белә, җан дусларның төрлесен. Дус туганның иң яхшысын килә сезгә телисен. Бәхет телим, шатлык телим, моңаймасын йөзегез. Ходай биргән гомерләрнең кадерләрен белегез. Бәхет телим, шатлык телим, сау сәламәт булыгыз. Тигезлектә, тынычлыкта үтсен гомер юлыгыз. Бәхет телим, шатлык телим, сау сәламәт булыгыз. Тигезлектә, тынычлыкта үтсен гомер юлыгыз.
Xudoy bile qaşan hisler biresin Saf hislerning eng ulug'isin Ila sizga tilaysin Baxit tilim, shodlik tilim Hislar tilim men sizga Top tushirmay saf hislarga Yozsin suyib yasharga Baxit tilim, shodlik tilim Sog' salomat bo'lag'iz Tegizlikda, tinchlikda o'tsin umr yo'lig'iz Baxit tilim, shodlik tilim Sog' salomat bo'lag'iz Tegizlikda, tinchlikda o'tsin umr yo'lig'iz Tegizlikda, tinchlikda o'tsin umr yo'lig'iz Tegizlikda, tinchlikda